Галәмгә елмаеп кояш карап, бар җир шарыда яшеллеккә күмелгән чакта, безнең өчен бик кадерле булган кешебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез, газиз бабакаебыз Бикмаев Аббас Казым улы 65 ел элек якты дөньяга аваз сала. Бүген күркәм гомер тантанасы белән ихластан котлап аңа җылы теләкләребезне без, яраткан тормыш иптәше Адилә, кызы Наилә тормыш иптәше Алексей, оныклары Ильяс һәм Динә, улы Ренат, килене Катя, оныгы Риана, улы Наил, килене Галия, оныклары Илдар һәм Амир җиткерергә ашыгабыз. 1958 елның 5 маенда Европа күләмендә иң зур авыл дип исемләнгән матур, татар, урта әләзән авылында тырыш һәм күп балалы гаиләдә әткәебез дөньяга килә. Тырышлык белән башлап мәктәптә, аннары техникумда белем ала. Олыгаеп җиткәч, Хабаровск краенда хәрби хезмәтен үтәп кайта. 1972 елдан алып Калагриевкага күченеп китәләр. 1984 елда гомер юлында үз мәхәббәтен, кадерләниебезне очратып, матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә безне 3 татлы балаларын тәрбияләп үстерделәр. Эшебезне дә башлы күзле итеп, олы тормышка аяк басарга ярдәм иттеләр. Бүген инде әнкәй белән әткәй оныкларына сөенеп, матур картлыкларын каршылыйлар. Әткәй турында күп җылы сүзләр сөйләп була. Авылның иң абруйлы трактористы, күпләр өчен үрнәк ул. Тормышлары тулы булды һәр чагаларның. Ару-талу белмичә бүген дә алар йорт тулы мал-туар, кош-корт асрыйлар. Яратып бакча үстерәләр. Әткәй өстәвенә бик азатлык сөюче кеше. Әллә шуңамы, нечкә күңелле аның һәр вакыт матурлыкка омтыла. Моның дәлиле булып, аның күгәрченнәр тотуыгынан тора. Кошлар телен аңлагандай ул аларны, алар аны яратып, матур көйлиләр. Яраткан әтиебезнең, дәү әтиебезнең бүген гомер бәйрәме, матур юбилее. Телибез сиңа, кадерлебез, озын гомер, ак бәхетләр, исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы. Һаманда шундый көләч йөзле, шат күңелле, ыллы йөрәкле булып кал. Матур балачагыбыз, хәзерге гөрләп барган тормышыбыз өчен сиңа мең рәхмәт. Син безнең горурлыгыбыз, терәгебез. Алга табада, әниебез белән тигез тормышта, бер-берегезне шулай ук яратып, хөрмәт итеп яшәргә язсын. Безгә яхшы тәрбия биреп, кеше иткәнегезгә рәхмәт. Бәхетләребезгә, уңышларыбызга сөенеп яшәргә язсын иде. Юбилеең котлы булсын, кадерле әтиебез, яраткан тормыш иптәшем. Иң изге, иң якты теләкләребез дә сиңа гына. Котлы булсын әти туган көнең, кояш сиңа көлеп карасын, салмак кына искән таң җилләре чәчләреңнән сыпап тарасын. Озын гомер бирсен Ходай дибез, кояш сиңа бирсен яктылык, барлык балаларың, оныкларың китерсеннәр бары яхшылык. Тулы тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәр көнгә. Бәхет белән, саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Гомер буе кешелекле булдың, балаларыңны сөйдең изелеп, эшчән булдың, тырыш, хезмәт сөйдең, һәм безгә дә шуны өйрәттең. Чәчләреңне әти чал басса да, күңелең көр, һаман яшәле. Җаның тыныч, тәнең таза булсын, кайгы хәсрәт күрми яшә әле. Хөрмәтле Аббас Казымович, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Синнән күчкән яшәү көч
Язмышыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Иң шаяны, әйбәт бабайларының, әйбәте бүләк булсын, әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз